Хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе. Әңгәмәне журналист Миңназим Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Иртәгә Мәскәүнең Көнчыгыш музейында Пермь краендағы Ишим авылында туып үскән яшь татар сынчысы Әлфис Сабировның Аю бала дигән күргәзмәсе ачыла. Без бүген моңарчы Франциянең Гренобль, Париж калаларындагы, Ригадагы күргәзмәләре белән сәнгать өлкәсендәге белгечләрнең игътибарын яулаган. Танылган эшләр Россиядә генә түгел, Токио, Нью-Йорк, Париж, Лондон кебек үзәкләрнең музейларында һәм шәхси коллекцияләрендә сакланучы милләттәшебез белән элемтәгә кереп, аңа берничә соравыбызны юлларга булдык. Хайырлы көн, Әлфис әфәнде. Исәнмесез, хайырлы көн. Сезнең Россиядәге күргәзмәләрегез моңарчыда җитәрлек булды шикелле. Менә бу юлы мәскәүлеләр нәрсә белән шаккатырга җыенасыз? Без күргәзмәне күптәннән әзерләдек һәм менә вакыт килеп җитте. Якын көннәрдә без әзерләндек, скульптураларны алып килдек Мәскәүгә һәм иртәгә була инде күргәзмәнең ачылуы. Шул күргәзмәдә 80-нән артык скульптуралар һәм башка нәрсәләр күрергә була. Сез ясаган сыннар гадәттә курганнардан табылган табылдыкларны хәтерләтәләр. Менә каян килгән авыл баласына шундый иҗади фантазия? Мин уйласам, ул бардыр инде ул бөтен кешедә һәм бөтен кеше үзенең тормышында бөтен нәрсәләр төрле сәяхәтләрдә була, төрле әйтик яңа информация күреп, ул барсын да үз алдында тота һәм мин дә шундый кеше буларак минем күрсәтәсе килә инде тормышны менә шул сын сәнгатьләрдә һәм скульптураларда гына түгел, шулай ук каләмнәрдә, каләмнән башка без менә уйлыйбыз инде күргәзмәнең ачылуында презентация ясарга, Духиның презентациясын. Ул була инде беренче Духи скульптура, принцесса скульптурасыннан алынган Духи. Ислемайны уйлап чыгардык инде минем күрсәтәсе килә иде сыннарны күз белән генә тыю түгел, үзебезнең бүтән калган бүтән органнар белән әйе. Синең иҗат җимешләренең татар күзлегеннән тарихка карау дип атау дөрес булыр идеме? Әйе, шулай дип әйтергә була, чөнки мин һәр сынны ясаганда, хәзергә һәр каләмне ясаганда, мин күз алдында тотам инде үзебезнең ата-бабаларның булган историясын, шуны күз алдында тотып, бөтен тамгаларны, бөтен үрнәкләрне, шуларны кулланып ясыйм инде сыннар, каләмнәр. Синең сыннарыңның гадәти булмаган формалары тамашачыны уйларга мәҗбүр итмичә, фәлсәфи уйларга да этәрә. Менә мондый персонажларны кайлардан уйлап чыгарасыз? Уйлап табу төрлечә була инде ул. Кайчакны шул каядыр барганда күреп калган әйберләрне күз алдында тотып сыннар ясала инде. Кайчакны төшкә кергән сүрәтләр була. Күбесе инде килә кичкенәдән килгән әкиятләрдән, төрле әйтик мәкалләрдән, поговоркалардан килгән сүрәтләр. Шулар барысы бергә кушылып, вот килеп чыга инде менә шундый образ, сын образы. Син бер әңгәмәңдә Россиядә сынчыларның хезмәте тиешенчә бәяләнмәгән дип барасыз. Менә шундый бу очракта шундый сорау бар иде сезгә. Сезнең сыннарыгызны, сезнең иҗат җимешләрегезне кемнәр ала? Алар кемнәр? Сораучылар күп, соңгы арада алар бик арта һәм әйтик алар коллекционерлар арасында бар инде күп төрле зур фирмаларның директорлары, төрле иҗат кешеләре. Шул иҗат кешеләренә бик шәп килешә инде шул татар тарихының шундый яктан күрсәтелгән сыннары һәм соңгы көннәрне ул кешеләр артканнан артып бара инде.
Білуімше, көргәзмәгә қойылған сыннар арасында ең яратканы үзегезнең тарафыннан да һәм тамашачы тарафыннан да аю баладыр. Чөнки ул сезнең брендыгызга әйләнде шикелле инде. Менә шу сынның ничә күчермәсе бар. Гомумән, күчермәләр күпме булырга мөмкин? Сез ясаган сыннарның. Күчермәләре аның булыр 12-14 күчермә. Һәм саклана инде ул төрле шәһәрләрдә безнең илдән алып һәм бүтән илләргә кадәр. Хәзерге менә аюбала инде әзерләнә, бронзадан ясалган, бакырдан ясалган аюбала әзерләнә инде үзенең урынын алырга Көнчыгыш музеенда, Мәскәүдә. Сыннарның исемнәре күбесенчә үзебезчә куелган, татарча. Бу шулай ук сезнең җатыгыз башкалар янына эчендә аерылып торсын ди өченме, әллә башка төрле сәбәп беләнме? Әйе, сыннарның исемләре күп кешеләргә таныш инде. Аюбала әйтик тагында әйме. Сукыз, Тузан, Борынгыдан һәм бүтән эшләр менә шул татар исемнәрен, татар сүзләрен йөртәләр инде. Миңа калса, ул иң беренче сыйфатлы нәрсә һәм ул сүзләрдә килә инде шул ата-бабалардан килгән код, ата-бабаларның бөтен тормышлары, бөтен үзебезнең тормыш шул сүзләр аркылы күрсәтергә була инде кунакларга. Минем бар инде кайсы сыннар урыс телендә аталган, кайсы сыннар англис телендә аталган бар инде. Әмма беренче урында тора инде татар сүзләре һәм ул үзешә айрым атмосфера тудыра һәм әйтик, ул халыкның үзешә күрсәтмәсе була инде ул. Үзешә шул код күрсәтүе, миңа калса, ул иң беренче задача булырга тиеш. Кичкенә формадагы сыннарны монументаль формага күчерү турында уйлашканыгыз юкмы? Мәсәлән, һәйкәл итеп кую. Шул ук мәсәлән Сөембикә сынын һәм башка сыннарны. Әйе, әлбәттә, ул нәрсә турында уйлаганым бар, һаман да уйлыйбыз. Менә күп проектлар ясала. Ышанып калам инде якын арада берәр сынны зурайтып ясарга булыр дип. Шуңа күрә аның өчен мин бик күп көч бирәм инде һәм әйтик, барысы да алда. Дашин Амдаковның Болгарга куярга өлгерми калган сыны шикелле язмыш көтер дип уйламыйсызмы үзегезнең сыннарыгызны монументаль итеп куйган очракта? Мин андый нәрсәдән куркмыйм инде. Мин аңлыйм, Даши ул бер халыктан, мин икенче халыктан һәм Даши да, мин дә алып өченче бүтән төрле скульптор да, сынчы да, ул барыбер төрле семьяда, төрле халык арада үсеп, төрле әкиятләрдә тәрбияләнеп, төрле белемнәр алып, ул барыбер икенче төрле кеше була инде ул. Шуңа күрә һәр бер сынчының бар үзенең беренче әйтик задачасы, төп задачасы әйме. Шуңа күрә ул әйтик кайсы яктан да охшап калырга мөмкиндер инде ул. Әмма төпкәрәк кирип карасак, без аңлыйбыз инде безнең алда ике төрле сынчы һәм аларның юллары үзләренең үзешә. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Иҗат дәртегез, фантазиягыз сүрелмәсен. Сезнең уңышларыгызны күреп сөенергә насыйп булсын. Исәнлектә күрешик. Шулай булсын, бик зур рәхмәт сезгә.